Дуслар, иртәгә Борисның туган көне. Мин дәресләрдән соң аңа сюрприз ясарга тәкъдим итәм. Биредә җыелабыз да, аңа бүләкләребезне бирәбез. Без бүләкләр алырга сөйләштекме? Юк, без бүләкне үз кулыбыз белән әзерлибез. Борис нәрсә ярата? Ашамлык. Дөрес. Иң яраткан ашамлыгы нинди? Торт, шоколад, туңдырма. Ит. Әйе, барысы да дөрес. Шуңа күрә иртәгә барысын да алып килергә кирәк. Алсу, син нәрсә пешерәсең? Без Маша белән торт пешерәбез. Шулаймы, Маша? Әйе, әйдә бананлы торт пешерик. О, әйбәт фикер. Тортка нәрсәләр кирәк әле? Йомырка, он, шикәр, сөт, шоколад һәм нәрсәнедер онытам кебек. Банан? Банан. Бананлы торт банансыз булмый. Азат, син туңдырма алып килә аласыңмы? Яхшы, алырмын. Күпме кирәк? 1-5-6 килограмм җитәр минемчә. Әле тагын сок, чәй һәм шикәр кирәк. Ярар, алырмын. Безгә савыт саба да кирәк ди. Дөрес, савыт саба. Чәйнек белән кашыклар да кирәк булачак. Катя, үзең әйткәч, үзең алып киләсең инде. Ярар, мин авыр түгел. Айнур, син нишлисең? Торт белән туңдырма ашармын. Чәй эчермен. Юк, әйдә син Азат белән бар әле. Авыр булса, ярдәм итерсең. Ярар. Син үзең нишлисең соң, Артур? Мин иң авыр эшне эшләячәкмен. Нинди? Ул эштән авыррак эш. Әйт инде. Торт пешерү, ашамлыклар алу, савыт саба ташу, булар берни дә түгел. Әйт инде. Мин Борисны тышка ашка җибәрмәскә тырышырмын.